Исәнмесез, Гон ТВ каналын яратып караучы тамашачыларыбыз. Сезне йолдызлы алачык тапшыруы сәламли. Һәм гадәттәгечә сезнең белән Артем Пискунов һәм Риздә Саляхова. Риздә, кара әле. Менә ират кешегә 70 төрле һөнәрдә аз диләр. Иҗатта да шулайдыр мөгаен. Чөнки безгә бүген килгән кунак үзе җырчы, үзе музыкант, үзе шагыйрь, үзе композитор, үзе автор башкаручы. Бирсә дә бирә, Ходай. Кадерле дуслар, сез дә таныш булыгыз. Бүген кунакта Айрат Ихсанов. Исәнмесез? Исәнмесез. Ничек хәлләрегез? Бик яхшы. Аллага шөкер. Сезне биредә күрүебезгә бик шатбыз. Рәхмәт. Мин дә бик шат. Шаллыдан битсез, шулай бит. Әйе, шаллыдан. Ничек килеп җиттегез, ничек юллар? Юлларда бызлау, конечно, но әкрен генә тише едешь дальше будешь диләр бит. Вот шо әкрен генә килеп җиттек. Йолдызлы алачык дигәндә инде бер нәрсә Авариялар булмады, все нормально. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Ярар, әйдәгез үзегез белән, бераз иҗатыгыз белән таныштырып китсәгез иде. Мен Балык Бистәс районының Күгәршин авылында туып үстем. Шунда укыдым. Җырга, моңга сәләтлелегем шунда ачыкланды. Бүтән кеше белде мине бәйрәмнәргә, төрле кичәләргә чакыралар иде. Без үзебезнең дебют ансамблебезнең оештырдык дебют дип исемләнгән. Һәм анда төрле музыка коралларында уйнарга өйрәндем. Һәм шул ансамбльгә кушылып җырлыйдым, солисты да булдым. Яңа елларда, Сабан туйларда гелшвай катнашып җырлап йөрдем. Шигырьләрдә язган идем. Балачак укыган вакытта язган шигырьләрем кызганычка каршы хәзер сакланмаган берсе дә. Аларны кичкенә шундый китаплар ясап, шул җыентыкларга туплап, укытучыма бирә идем. Укытучым аны күргәзмәгә куя иде. Күргәзмәдә өстенә Айрат Ихсанов иҗаты дип күргәзмәдә торалар идем. Вот шул. Кая, ничек юкка чыкканнар алар күргәзмәдән? Белмим, ничектер онтылганнар, аларның кайберләре район газетасына да басылып чыкканнар иде. Ну халык укыган да иде, ну күбесе юкка чыккан, ничесең. Поклонницалар урлаган. Шулайдыр. Айрат әфәнде, менә сез үзегез җырчы да, үзегез шагыйрь, үзегез композитор, музыкант, менә шушы юнәлешләрне бергә бер тигез алып барып буламы ул? Ничек җитешәсез? Ничек җитешәсез барсына да? Аларның берсе генә булуы мен күз алдыма да китерә алмыйм. Чөнки сыңар канатлы кош озак оча алмый бит, бары егылып төшәчәк. Композитор булып, үземнең композитор гына булуымны мен берничек тә күз алдыма китерә алмыйм. Чөнки алар бер-берсенә бәйле, бер-берсен тулыландыралар дип әйтәсем килә. Вот, мен шигырьләрендә аерым шигырьләр язу белән генә шөгыльләнмим хәзер. Менә элегрәк балачакта мен шигырьләр яза идем, вот җыентыкларга туплап барам, аерым шигырьләр язу белән шөгыльләнмим. Шигырьне язгач, минем аның күңелемә көй дә килә. Көе күңелемә килгәч, онытканчы дип сорады, телефон диктофонына күчереп куям. Телефон диктофонына тыңлыйм да, аннары шул сүзләр белән җырлап үземнән шомартам. Яннары яңадан яздырып, аранжировщикка җибәрәм. Аранжировщик миңа аранжировка яза. Менә шулай заказлар биреп, җырлар тудырабыз, җырлар язабыз. Көй белән сүз параллель рәвештә туып бара. Әйе, мен сүзләрне язуга, аның берникадәр вакыт үтүгә, шул сүзләргә туры килерлек көй дә туа. Көйен тууга мин аны онытмас өчен диктофонга язып калдырам. Димәк, башта сүзләр туа, шулай да, аннан соң инде көй. Сез нинди дә булса уен коралында язасызмы җырларыгызны? Мен синтезаторда язам. Синтезаторда аерым бер ноталар комбинациясын алам да, шул ноталар комбинациясы әгәр дә күңелгә ятышлы, әгәр дә ошыйлар икән, мин аны хәтерендә калдырам. Әгәр дә ошамый икән, аны бүтән ноталар комбинациясын язам, ансын калдырам. Аннары тагын ноталар комбинациясын язып, бер кисеп, ялгап дигәндәй кушып, яңадан көй ясыйм. Димәк, сезнең музыкаль образование бар инде. Мәсәлән, синтезаторда уйный белгәч, инде сез кайдадыр укыгансыздыр бит. Минем музыка училище гына, высшее образование юк. Гына түгел инде бу булган инде бу инде бик зур. Училище ул бик фундаменталь белем бирә дип әйтергә кирәк. Әйдәгез инде. Менә шул алар бер-берсенә бәйле. Алар мен үземне композитор итеп кенә хис итмим, үземне композитор итеп мен күз алдыма китерә алмыйм. Чөнки монда җан тирәнлеге кирәк. Вот мен сүзләрне язганнан соң сразу вот хәзерге иҗат кешеләренең мен шигырьләрен укыйм, аларның җырларын тыңлыйм. Аларның шигырьләрендә күбесенең буш сүзләр генә. Алар җаннан үткәрелмәгән. Ул шигырьләрне язган вакытта
аны бит баш белән уйлап кына булмый. Баш белән төрле нәрсәне уйларга була, бик күп нәрсәләрне уйларга була. Әгәр дә аны кагазга күчерсәң, ул сүзләр җыелмасы гына булып кала. Аның мәгънәсе дә булырга тиеш. Ул җаннан да үтәргә кирәк. Аны җанда яшәтмәсәң, ул аның мәгънәсе булмый, матурлыгы югала дип әйтәсем килә. Менә күп шагыйрьләрнең, шагыйрәләрнең җырлары, шигырьләре менә шул буш сүзләр генә булып кала. Бик әзләр генә бик әзләр генә 20% гына җан аша үткәрелгән шигырьләре барның. Менә мин бөтен күпме укып барам шигырьләрен, шул 20% гына вот чама белән үземчә әйтәм инде. Вот аның җан аша үткәрелгән шигырьләр, җан тирәнлеге сизелә ул шигырьләрдә. Вот шулай дип әйтәсем килә. Шигырьләрдә җан тирәнлеге булырга тиеш, аңа хисләр кушылырга тиеш. Вот шул вакытта гына җырлар, шигырьләр матур була. Инде моң шигырьгә моң да көйдә булгач, ул кеше күңеленә тизрәк барып җитә. Шулай бит. Менә киләсе җырны да тыңлаганда бик күңелләргә керә торган җыр җәмәгать. Әйдәгез әле күз салыйк. Havalarga uçtu, halı kaytırga dip, tuğanları ide sağınıp güdeler bip. Samolyot tiz kaldı, ışası urlerin, başıga bulasın, berikim de bilmedi. Sabıyı bala baytıp jit almasın sizde miken ulda uyanın akısı nazlap söyler ide dik en iyisinin de ömürü üzüldü hep yol ituwe Ağır şul giduwe Çünkü harekemdeler Bizi de köz kötkenne Timir kış güz yolun Yuvaltı da yalğış Çiller bilen onu Asqa kuda yazmış Terezege kulan Kuygan sabıyı bala Baytıp jit almasın Sizde miken ulda Uyanın akısı Nazlap söyler ide Dik en iyisinin de ömürü üzüldü Senger küpneyiğley Ana bilen bala Tağın 200 can Küklerge yol ala Samolyot yandı Yangır pıskıp yağdı Ama yangır yağmay Bu bit kükler yılay Üzeklerine üzek Balalar uleme Şunday yazmış alar Kütkenler ideme Sağıştı ule ana Yuvattı balasın Kışandırdı ona Seni
сені қаласың. Тәрізіге құлын қойған сабыйы бала, қайтып жет алмасын. Сездім екен олда қойынына қысып, назлап сүйер еді. Тек әнесінің де өмірі үзілді. Сәңгер көкнейіңлей ана білен бала, тағын 200 жан көклерге yol ала. Самолет янды, яңғыр пысқып яуды. Әмме яңғыр яумай, бұл бет көклер елай. Самолет янды, яңғыр пысқып яуды. Әмме яңғыр яумай, бұл бет көклер елай. Шыннан да менә күңелләрне тетрәндерә торган җыр килеп чыккан. Менә шушындый тетрәндергеч сүзләр язырга сезне нәрсә этәрде? Нинди дә булса бер хәлакәт тетрәндергәндер. Шулай бит менә. Бу җыр турында мин бик күп нәрсәләр сөйләп алам, бик сәгатьләр буе сөйләп утыра алам. Чөнки бу җыр просто мәхәббәт турында гына җыр түгел, күңелле җыр дип әйтәсем килми. Авиакатастрофа, авиафаҗига турында җыр. 224 кеше үлгән, шуның 25-і балалар. Бу җырны язырга миңа 2 нәрсә сәбәпче булды. Беренчесе, мин бу авиакатастрофаны төшемдә күрдем. Икенчесе, Рәсәй күләмендә бик күп авиакатастрофалар булды. Әле мондый зур күләмдә балалар үлеме белән авиакатастрофаның булганы юк иде. Балалар үлеме мине тетрәндерде. Бу һәрхәл бу чынлап та коточкыч хәл. Балалар алар үләргә тиеш түгел, алар өйләрендә калырга тиешләр. Так вот менә шулай уйлап карасаң. Хөрмәтле тамашачыларның да исенә төшерик, бу Синай ярым утравында булган, Египетта булган хәл турында бара сүз. Инде менә шушы җырны тыңлагач, тамашачыларның фикерләре ничек булды? Тамашачыларның фикерләре бик төрлечә булды. Каршылыклы фикерләр дә булды. Кайберләр әйтте, кайбер дусларым әйттеләр миңа, нишләп син арга җыр язасың? Менә 2-3 тапкыр арга итәргә йөриләр, акчаларын кая куярга белмиләр, байлар җитмәсә әле арасында бер генә татар кешесе дә юк иде. Нәрсәгә дип син арга җыр яздың дип. Шундый тәнкыйть сүзләр дә ишетелде. Шулай да әйткәннәр миңа. Мен арга әйттем, сез мен әйтәм, аяк астыгызга карап йөрегез. Кайбер татарлар мен әйтәм, башларын гыруш йып йөриләр, шуның аркасында аяк астларында ни барын белми калалар мен әйтәм. Вот шулай булмагыз. Эш милләттә түгел мен әйтәм. Бу фаҗигаль хәл урында һәрберебездә булырга мөмкин иде. Һәрберебезнең загран паспортлары бар, күбебезнең дип әйтәм, загран паспортлары бар. Очкычларда очмыйча тормыйбыз, очабыз. Ял итмыйбыз, ял итәбез дигәндәй. Вот шулай, бу фаҗигаль хәл урында һәрберебездә булырга мөмкин иде. Шуны онытмасыннар иде татар кешеләре. Чынлап та шулай. Ярый җыр иҗатына әйләнеп кайтыйк. Менә төрле жанрларда иҗат итәсез. Хәтта рок стилендә дә җырларыгыз бар икән. Кайсысы якынрак, кайсын якын итәсез? Әле шундый эксперименталь төрле стильләрдә иҗат итә дип уйлыйсыз инде менә. Яра, бәлки сезгә шулай гына күренә генәдер. Рок стилендә дигәч тә, ерактагы якын йолдызым дигән минем җырым бар. Ул рок стилендә дип язылган янда, дөрестән дә. Әмма аны достым Руслан Амиров үзе рок яраткач, аның аранжировкасын рок стилендә итеп язып бирде. Ә минем җырлау рәвешендә анда бернинди рок стилендә юк, дөресен генә әйткәндә. Мин попса стилендә җырлыйм. Аранжировкасы рок стилендә дөрес. Аннан соң интернет челтәрендә русчада, инглизчәдә җырлар иҗат итәм дип язып куйгансыз. Шулай бит? Шундый сүзгә тап булдык. Инглизчә җыр заказ иткәннәр булмады, конечно, но язарга исәп бар. Русча җырларым икәү генә, аның берсе курортный роман дип атала, икенчесе слезы небес. Менә бу янәдән шу авиакатастрофа турында язылган җырның тәрҗемәсе бик күп санлы сораулар буенча мин аны урысчага тәрҗемә иттем һәм
социаль шелтерге куйдым. Демәк, русчага да үзегез тәрҗемә итәсезме, әллә бүтән берәр кеше Үзем тәрҗемә итәм, үзем тәрҗемә итәм. Курортный роман дигәне мине бик кызыксындырды әле. Курортный роман деген. Әйе. Монсы да күңелдән чыккан шигырьдер бит инде моның. Курортный роман дигәчтә алай уйлап куймагыз инде, бу хатынна измин әйтә икән дип. Ул инде. Без уйлап куймабыз. Ул теге хатын белән танышканчы, аның белән очрашып йөргәнче, Булган булган хәлләр, әйе, просто мен Сочида ялтып кайттым, анда диңгез күренешләре искә төште дә, менә шуларны искә төшереп җыр язарга уйладым. Теге диңгез Ансы кызы шул искә гына. төште инде. Су анасы. Теге диңгез кызы. Су анасы. Теге диңгез кызы. Ансы битендә хатынга кадәр булган хәлләр. Юк, әйпләмибез. Гәйбәтне шулай. Анда нәрсә булса да бит инде хатын белән түгел инде. Дөресен әйткәндә. Әйе, улар да үзегенә әйе. Әйе, улар ул мине белми дә иде бу вакытта. Менә хәзер инде белә. Шулар искә төште дә. Бәлки бүген Казанда гына калырсыз. Яра, бик әйбәт. Үткәннәр дә илһамландыргач, бу бит инде бик әйбәт. Димәк, сезне үткәндә, бүгенге дә исәп бараймы? Сүзләрен үзегез язасыз инде шәхсән. Үзебез язабыз. Иҗатыгызда ләззәт төркеме нинди роль уйнады? Менә шундый сорау бирим Минем әле. иҗатымда ләззәт төркеме бик зур роль уйнады. Чөнки Сочида хатын белән таныштым. Яра, Сочине онытыйк. Менә сез дебют ансамбле дигән идегез башында. Менә ләззәт ансамбле килеп чыкты әле монда, ул турыда ул ансаның Күгәршин авылында иде. Дебют ансамбле. Ләззәт ансамбленә мин Түбән Кама шәһәренә күчеп килгәч, минем бөтен туганнарым, күп туганнарым Түбән Кама шәһәрендә яши. Шулай анда Күгәршиндә дә укуны бетергәч, без төп йортны саттык та Аллага тапшырып Түбән Кама шәһәренә күчеп китергә булдык. Әти белән әни аерылган иде ул вакытта. Вот сестренка белән әни мен җәү күчеп киттек. Шуннан соң мин ләззәт төркеменә барып язылдым. Алар белән бергә шөгыльләнә башладым. Якын-тирә Питачокларда, якын-тирә авылларда, шәһәрләрдә бик күп чыгыш ясый идек. Алар мине вокалга өйрәтәләр, җырлау рәвешенә өйрәтәләр. Бик шуңа күрә мин аларга бик зур рәхмәтлемен. Аларның җитәкчеләре Иргайны Мөхәммәтов белән Флоргайны Мөхәммәтов алар аталы уллы шөгыльләнәләр. Берсе булмаганда берсе шөгыльләнә. Менә шуңа күрә мин аларга бик зур рәхмәтлемен. Әгәр дә алар булмаса, мине әле үземнең районымда, үземнең округымда дип әйтәсем килә инде. Мине танытучылар шулар. Мин танылмаган булар инде үземнең округымда да даже. Әгәр дә алар булмаса, аларга бик зур рәхмәтләремне әйтәсем килә. Алар мине вокалга өйрәттеләр. Җырлар рәвешенә өйрәттеләр. Вот шул роль. Менә ретро җырларга, татар халык җырларына ничегрәк карыйсыз? Җырлыйсызмы татар халык җырларын? Татар халык җырларын мен өйдә генә җырлыйм шул. Өйдә малайларым, улларым йөгереп йөргәндә, ваннада, юк, сәхнәдә җырлаганым юк. Татар җырларына мен каршы түгел, мөнәсәбәтем яхшы. Бигрәк тә менә бу заманча итеп эшләнгәннәрне, ремикс итеп эшләнгәннәр, бу шулай яңача обработка белән эшләнгәннәрен бигрәк тә яратып тыңлыйм. Сез шулай, сез эксперименталь җанлы кеше дип уйлыйм мин, барыбер шундый яңалыкка омтылыш кеше. Димәк, менә улларым йөгереп йөри дидегез, гаиләгез белән дә таныштырып үтегез әле. Айназ берсеме? Берсе Раяз. Берсе Айназ, берсе Раяз, тормыш иптәшем Регина. Регина кызганычка каршы бөтенләй тәрбиясе икенче төрләнең. Миңа ошамаган. Мин үзем әтием әнием белән торганда, әтиләрем, әниләрем янында татарча сөйләшеп үстерделәр мине. Аны наоборот, әниләре татар булсалар да, өйдә русча сөйләшеп үстергәннәр. Татарча аңламый үзе. Үзе татарча сөйләшмәй, но кайбер сүзләрне аңлый. Вот шулай мин татарча, русча шулай аралашабыз өйдә. Менә шундый хәл. Раяз икесен дә катыштырып инде татарча да, русча да сөйләшәләр. Аллаһа шөкер. Татарчаларын беләләрме соң? Беләләр, Аллаһа шөкер. Инде ешрак татарча сөйләшәсездер инде. Әйе. Ярый, Аллаһа шөкер. Димәк, мин татарча, русча дим, бер-беребезне аңлыйбыз. Барыбер. Иҗаттан кала тагын нинди мавыгуларыгыз бар тормышта? Иҗаттан кала мин шуны гына әйтәсем килә. Мин күбрәк балаларым белән Бүләтәгә сафларда йөргә яратам, балаларыма багышларга яратам буш вакытларымны. Вот җәйгә калганда, җәй көне мен дусларым белән ял итәргә барганда, шашлыкка барганда да волейбол уйныйбыз, футбол уйныйбыз, вот шундый подвижный уеннар яратам. Шу гына. Бик яхшы әти димәксез. Рәхмәт, ярар. Менә продюсерлык турында сөйләшик әле. Шулай бит, гомумән татар халкында, татар эстрадасында ни өчендер продюсер сүзенә тискәре мөнәсәбәт. Менә сез ничек уйлыйсыз? Артистка танылып китү өчен кирәкме продюсер?
Неге аңа тискәре мөнәсәбәт соң? Ну, урысларда бар инде ул менә Стас Михайлов үзе генә күтәрелде продюсерсыз аңа бөтен кеше шапкатны. Ничек бу булай? Бер продюсерсыз нисез сәхнәгә чыкты, җырлый, үзен танытты, җырларда матур. Шулай дип бөтенсе гаҗәпләнде. Бар ул андый кешеләр, андый көчле рухлы кешеләр, ничектер үзләре күтәреләләр. Ну, аларга да барыбер дуслар булышалар дип уйлыйм мин. Ну, акча да кирәк инде, конечно. Ну, продюсерның өлеше бик зур, чөнки ул артистның репертуарын байыта, аның өчен аның чыгышларын кайда чыгыш ясасын билгеләй, сөйләшә, килешә. Вот артист барып, финанс чыгымнарын да хәл итә. Вот шуннан соң гына артист барып шунда чыгыш ясый. Ул продюсер янына бит әле костюмер да кирәк, ну стилист да кирәк. Стилист аңа костюмнар таба, аны киендерә, вот аның йөзенә килешеп торсын өчен. Шулай. Вот шуннан соң хореограф та кирәк. Анда бит әле сәхнәгә катканга шикәр басып кына җырламыйсың. Анда бит әле бик тә карарга кирәк әзер. Вот хореограф, стилист, продюсер вот берлектә шөгыльләнсә артист белән, артист менә дигән танылачак. Менә дуслар дидегез, менә Стас Михайловка да дуслар ярдәм иткән дидегез. Сезгә менә дусларыгыз ярдәм итәме? Иҗатыгызга ничек карыйлар? Миңа кызганычка каршы беркем дә ярдәм итмәй. Иҗатыма төрле чакыручылар була. Вот менә бу чыгышымны вот филармония концертлар залында төшергән чыгышымны караганда вот карап бу чыгышым буенча әйттеләр, тискәре фикерләрне үзләренең вот кулларыңны бик нык булгайсың, анда үзеңнең эмоцияларыңны бик нык чагылдырасың. Чөнки бу җырны башкача җырлау мөмкин дә түгел. Чөнки аның тематикасы шундай. Йөрәктән саркып чыккан сүзләр. Ярар я, аны әгәр дә мин берәр кеше кешенең җырын җырласам, мин бүтән кеше җырын җырласам, бу җыр авторы минем турдан ни уйлар икән, нәрсә дип әйтер икән дип шикләнеп торырмын. Үз җырым булгач, мин аны курыкмыйча җырлыйм. Ничек телим шулай җырлыйм. Нинди генә фикерләр булса да, мин алар әллә бар, әллә юк, стена гасипкән бер чак кебек кенә. Миңа ул фикерләр кичми, мин продюсер әйткән фикерләрне генә тыңлыйм. И все, миңа ни әйтсә, шомый икән тыңламасыннарга, шуны гына әйтәсем килә минем. Менә Рәсәйнең эстрадасында бар иде әле Шура дигән җырын. Безнең чаклардан Шурал дип әйтәләр. Мөгез куйсаң да өстендә ошаган улама. Менә авызында теше юк әйме. Шинель кигән, күнитектән, трусиксан, менә шулай җырлап йөрде сәхнәдә. Аңа да бәлки әйтүчләр булгандыр. Менә нигә син шулай шыксыз кыяфәт белән сәхнәдә чыгыш ясап йөрисең, кеше көлдереп дип. Менә аңа карап итү җырламый җатырмады, шулай бит. Бары җырлады, күтәрелде. Менә мин дә хәтта бер җырында хәтерлим. Ачмели летние дожди. Дари добро, подсезмле, дари добро. Аңа карап итү җырчы булмый тормады. Ул иҗимлыксы булды, шулай бит, үзенчәлеге. Вот Лолитаның әйтегез, анда котлау церемониясе бар, җарында анда Борис Моисеев кына кырыенда басып торды, бер нормальный мужик басып тормады, эми. Менә биеп тә күрсәтте, итәгендә күтәреп күрсәтте. Менә кеше нәрсә әйтте, менә шаккатлар барса да, аңа да шелтә белдерүче кешеләр булгандыр. Әйтә сүзләрен әйткәннәрдер. Ул да бит аңа карап җырламый тормый, бара җырлый, чыгышын дәвам итә. Менә мин дә шуны әйтәм, алар кебек кыланмасам да әле покагаймы? Покага. Юк, алар Күрәселәребез бар икән әле җәмәгать. Алар кебек кыланмасам да, ну комплексларым сәхнәдә үз-үземә тоташума комплексларым булмау буенча аларга ошаш дип уйлыйм үзем. Ничә җыр иҗат иттегез инде менә хәзерге көнгә? Хәзерге көндә минем 50-дән артык кием бар. 50-дән артык кием. 50-дән артык кием. Шуның 25 сүзләре кию үземнеке. Өчесе Фәнәвис Дәүләтбаев сүзләренә язылган җыр. Берсе классташым Илнар Сайфиев сүзләренә язылган җыр. Калганнары просто киләр генә. Аларның сүзләр табасы бар. Бу берәр китапчык булып чыкканмы, диск булып тупланганмы, берәр булмаса сез алар просто ул килер минем диктофонда торалар, диктофонда сакланалар покага әле. Аранжировка җибәрәсе, аранжировка яздырасы һәм аларны җыр итеп чыгарасы бар, тулыландырып. Инде җыр итеп чыкканнарда шактый бит сезнең шәхси шелтәрегездә интернетта. Аның җыр булып, инде аранжировка булып, әзер булып җырланганнары күпме? 28. 28. Әйе. Репертуар. Вот Түбән Кама шәһәрендә мин Руслан Амиров белән танышкан идем, ничектер бер шулай
жыр яздырасы келіп кетті да енді өзінің плюстарын яздырасы келіп да енді тыңдап отырам түбін камыда дауыс яздырушы кіші бар ма екен жоқ ма екен деп Руслан Амиров келіп шықты. Оказывается аның үйінде өзінің студиясы бар, ол жырлар яздыра екен, өзі жырларда яза екен. Вот шулай деп іштім, аның білән сөйлештім де оның янына келдім, аның білән бір-екі кавер яздырып кеттім. Соңынан сөйлешінім тағын келдім, бір сұрау білән мүрәжағат еттім. Мен айтам, достым, мен айтам, бір-екі өзі біздің жырыбызында шығар еғал дедім. Ирактағы яқын йылдызым есімлі жырымны yazып алып келдім, сөздерін yazып алып келдім, енді аңа бердім. 3 күн ішіндегі yazып берді меңа, аранжировкасында yazып берді. Вот шол жырны жырладым, барысына да ұшады, шілтерге қойдым, барысына да ұшады. Шундан соң екінші шығырымны yazып келдім, Назым бол деп исемленген шығырымны yazып алып келдім. Ансына да yazып бердім, молодец, бек оңған малай. Вот шуны жырладым, ансында ұшаттылар. Анар зәңгәр көзлі мәхәббәтім. Уртақ жырларыбызды санап кетемін, менә Руслан Амиров белән минем иң якын достым ул. Демәк, бу Назым был, син зәңгәр күз бул, барысы да Әйе. Регина ханымга Анар багышланамы? тагын 4-нче тапкыр келдім. Ансында Регина анса әйе, минем хатын турында yazылған шигырымны алып келдім. Аңа да yazып берді. Вот аннары 3-нче тапкыр Гүлназым, аннары Ихрасилем Рәсилем. Олар инде Булар кемнәр? Олар инде мәктәптә укыганда йөргән кызлар. Шулай дигән булыр инде. Вот шундый жырларны, уртак жырларыбызны 6 жырыбыз чыкты Руслан Амиров белән. Руслан Амировка Худай саулыкларын берсен. Әгәр дә ул жырларны яздырмаган булса, минем жырларны яздырмаган булса, мине халык танымас иде дип әйтәсем килә. Аңа мен гомер буе бурычлы, аңа бик зур рәхмәтләремне җиткерәсем килә. Һәм бездән сәлам әлбәттә. Димәк, моның хәтлек репертуарыгыз булгач, тиздән сольный концерт та булырга тиештер дип уйлыйм инде. Сольный концерт булачак. Продюсерым Камил Ангел белән моның өстендә бик нык эшлибез. Ул продюсерым Камил Ангел минем үз сүзендә тора торган кеше. Ул концертның исеме Ирактагы якын йылдызым дип исемләнәчәк. Аның 2 варианты бар. Ул концертның берсе төшкә кергән бәхет, икенчесе Ирактагы якын йылдызым. Ахырда без шулай спорт иттек, утырдык та инде Ирактагы йылдызым дигән җырны исемен калдырырга булдык. Вот шул Ирактагы якын йылдызым дип исемләнгән сольный концертым. Бу кайда булачак? Якын киләчәктә чыгачак. Кайда булачак? Белмим, Чаллыда булырмы? Бәлки Казанда. Чаллыда дип өметләнәбез инде. Ярар. Үзе Чаллыдан булгач, продюсерым Чаллыдан булгач, иң беренчесе Чаллыда булыр дип өметләнәбез. Вот шулай. Демәк, продюсер да булгач, җырлар әзер, Җырлар әзер. программа әзер. Беркемгә дә ялынмыйм, Аллага шөкер, үзем язам. Ялмасы юк. Концертның исеме бар. Әйе, концертның программасы, исеме бар. Ирактагы якын йылдызым дип аталачак. Без сезгә уңышлар телибез, менә шушы Бик зур рәхмәт сезгә, куйган минем максатларыгызга уңышлар. ирешергә язсын, продюсерыгыз белән бергә, иҗатташ дусларыгыз белән бергә шулай иҗат итәргә насыйп итсен сезгә Ходай алга таба да. Бик зур рәхмәт үзегезгә дә. Сезгә рәхмәт. Ерак араларны якын итеп килгәнегез өчен, тагын күрешергә насыйп итсен. Иҗат диңгезегез сайтмасын бер качанда. Әйе. Тагын Рәхмәт шулай күп итеп көйләр, җырлар язырга насыйп булсын. Язган җырларыгыз хитка әверелсен, иң мөһиме. Шуңа күрә сезгә уңышлар. Зур рәхмәт. Кадерле дуслар, бүгенге чыгарылышыбыз шуның белән ахырына якынлашты һәм без кадерле кунагыбыз белән саубуллашабыз. Сезгә дә пока-пока дибез. Yıldızlar ağlaşır